Габдулла Тукай, туган авыл. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бер, якын безнең авылга ул. Авылбызның ямен, суы тәмен белән. Шуңар күрә сөям җаным тәнем белән. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган. Шунда әүвәл Коръән аятен укыган. Шунда белдем Расулыбыз Мөхәммәдне, ничек михнәт, җәфа күргән, ничек торган. Истән чыкмый монда минем күргәннәрем. Шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп кара җирне, сука белән йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрәм. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, ни эшләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем.